Хәерле кич! Казан дәүләт университетының татар бүлегенә 80 ел. Бүгенге кунакларыбыз язучылар барысы да шул факультетны тәмамлаган кешеләр. Киләсе атналарда татфакка багышланган тапшырулар бер генә дә булмас. Шуларның беренчесен, э, гомумән алганда сериясен без башлап җибәрик әле. Ул да булса хатирәләр белән бәйле булыр, кызыклы очраклар белән. Чөнки сөйләр хәлләр, вакыйгалар күптер бүген. Без гомумән Луиза алганда тыңлап кына торсак та буладыр. Исәнмесез, кадерле кунаклар. Әйе. Хәерле кич! Сез барыгыз да татфакны тәмамлаган шәхесләр. Э, студент елларын искә төшерик әле. Нәрс, ни, ничек үтте сезнең студент вакытларыгыз, Ркаил әфәнде, сездән башлыйк. Рәхмәт, хәерле кич. Монда иң беренче әйтеп үтәргә кирәк, э, татар бүлеге Казан дәүләт университетында 44 нче елда оеша бит инде ул. Аңарчы э, татар бүлеге әлбәттә теге педагогика институтында булган. Ул инде элегрәк, революциядән соң ук. Ә университетта менә сугыш барган вакытта, әлбәттә инде җиңү ул вакытта офыкта күренә башлый. Шулай да ул бик символик мәгънәгә ия, чөнки нәкъ шул елны ВКПБның карары чыга менә Идегәй дастаны турында. Һәм Идегәй дастаны турында гына түгел, ул теге тарихи хәтерне юкка чыгару максаты белән эшләнгән карар. Һәм параллель рәвештә Татар бүлеген ачарга да карар иттеләр. Аны бит Мәскәүдә хәл итәләр. Сталин үзе шәхсән хәл иткән. Шуңа күрә бер яктан менә теге башына сугып ала нинең, икенче яктан күтәреп тә ала. Чөнки аның теге менә шушы нигезләгәндә татар бүлеген ачкан, университетның татар бүлеген ачканда нигезләмәсе бар бит инде. Анда әйтелә, татар халкы өчен әдәбият, сәнгать, мәдәният өлкәләрендә эшли торган белгечләр әзерләү дип. Ул безнең без укыган вакытта да шулай иде. Педагогика институтындагы татар факультеты, татар бүлеге асылда укытучылар әзерләсә, бездә менә бездән чыкты инде бик күп язучылар, журналистлар, мәдәният хезмәткәрләре. Хәзер инде аларны әлбәттә бергә куштылар. Хәзер аннан укытучылар да чыга һәм Кайчагында журналистлар да чыга. Шуңа күрә э, безнең, мин инде әлбәттә теге, э, без, мин мәсәлән, шәхсән 79 нчы елда 10 нчы сыйныфны бетергәч, 17 яшьтә килдем. Минем килүемдә, мәсәлән, үзем турында әйтәм инде мин, бик зур роль уйнады язучыларның, э, менә Илдар Юзеев ул вакытны бит инде яшьләр белән эшләү буенча җитәкче иде. Шәүкәт Галиевлар, Туфан Миңнуллиннар, Гариф Ахуновлар, алар мине индивидуаль Эшкәрттеләр. Индивидуаль нигә чакырдылар? Нәрсә дип атала? Семинар. Минем иҗатны тикшерергә 20-дән артык язучы килгән иде. Туфан абый сорый, син менә 10 сыйныфта укыйсың, сыйныф дигән сүзне кулланмыйлар, класста укыйсың, син кая керергә җыенасың укырга? Мин әйттем инде, минем әти мине авыл хуҗалыгы институтына кертергә бик тели иде. Тик авылда берәр колхоз рәисе була алмасмы дигән өмет белән. Мин әйтәм, менә шундый ниләр бар иде, ниятләр, әтинеке димен. Мин үзем, әлбәттә, теге иҗат итү ягындарак инде. Ул әйтте, юк, син университетның татар бүлегенә керергә тиеш. Гариф Ахунов аңа әйтә, ну, ни өчен ди, бөтен язучы татар бүлегендә укырга тиеш. Ул үзе дә татар белән бетергән. Туфан Миңнуллин үзе татар белән бетермәгән, ул Мәскәүдә укыды бит инде. Нигә? Артистлыкка Щепкин инде теге югары югары училищеда. Менә Чыңгыз Айтматов бар бит, ул ветеринар белеме белән. Ә нинди зур бөек язучы. Туфан абый әйтте, юк, безнең татар ул, гәрчә Чыңгыз Айтматов та яртылаш татар булса да. Безнең татар ул бер өлкәне сайлый икән, шул өлкәдән китә инде ул дип. Ләкин мине университетка керергә инде менә нык карар бирдергән кеше Газинур Морат булды. Без очраштык съездда май аенда 79 нчы, а 78 нче елны була инде бу. 79. 79. Һәм ул мине алып китеп тулай торакларны күрсәтә, университетны мин карап йөрдем. Кызлар күп, егетләр аз, мин әйтәм, монда керергә кирәк алайса миңа. Менә Газинур, Газинур дәвам итсен. Факил абый да, Газинур да, алар миннән алда укыдылар. Менә Хөрмәтле ул вакыт- караучылар һәм кадерле спикерлар, без искә төшерәбез, безнең тапшыруның вакыты 25 кенә минут. Хәтта ничек укырга кергәнне сөйләр өчен генә дә җитми торган вакыт, аңлыйбыз. Ләкин тыңлап карыйк әле һәрберегезне дә. Әйе, Газинур абый, ул вакытта Юк, минем татфак сүзем бетте. Татфак Беттеме? Рәхмәт. Татфакка керү ул э, авыр идеме, ничегрәк иде? Э, Блат киләк идеме, сестла киләк идеме? Һәм аның менә шушы статусы ниндирәк иде ул Ул вакыттагы вакытта мөхиттә? татфак дигән сүз юк иде. Татар теле һәм әдәбияты бүлеге дип атала иде ул. Тарих, филология факультеты. Әйе. Без укырга кергәндә бер урынга алты кеше иде. Менә күз алдына китерегез, нинди э, Конкурс. э, абруйлы э, бүлек булган ул. Ул мин аңа үзем бик очраклы килеп эләктем ул бүлеккә. Каян килеп эләктем? Каенны югыйсә аны юнәлтүчеләр булган. Мин үземне үзем юнәлттем. 73 елны Татарстан яшьләре гәзитендә шул бүлектә укучы Шәүкәт Сибгатуллин дигән яшь шагыйрьнең шигырьләре чыкты. Аңа сүз башын Мөхәммәт Мәһдиев үзе язган иде. Һәм мин уйладым, бик шигырьләре ошады Шәүкәтнең. Себердән килгән. Себердән килгән, әйме, шул Ул кадәр соңыннан Шәүкәт үзенчәлекле. Гаделша булып танылды. Шаклар катып укыдым. Мәйтәм, бу университетның татар теле бүлегендә язучылар, шагыйрьләр әзерли торгандыр дип уйладым. Һәм шул вакытта 6-7 класста укыганда мин кая барасы тәгаен ачыклана башлаган иде. Менә шул Мөхәммәт абыйның да ул вакытта исеме бик яңгыраган вакытлар инде. Үзегез язгалый идегезме инде? Язгаламасам. Шул язганга күрә шагыйрь булыр өчен килгән бит инде ул Казанга. Бик каты шагыйрь буласы килде. Әй, менә шушы татар бүлегенә килү минем инде теге тормышның бер максатына әйләнде. Ходай рәхмәте, менә мин уйладым аны әдәбият институтыдыр инде бу дип. Теге шагыйрьләр, язучыларны карыйм биографияләрен. 99 проценты шушы бүлектә укыганнар. Монда бит инде ирексездән уйлыйсың, язучылар әзерлиләр дип. Мин дә шул ният белән килдем. Ләкин анда язучылар гына әзерләмиләр икән чыннан да. Ләкин ул шул кадәр язучылар мөхите, ул мөхит инде үзеннән-үзе сине суырып ала. Өстәвенә анда Әллүки әдәбият берләшмәсе бар иде. Ул вакытта безнең анда җитәкчебез, кураторыбыз Мөхәммәт абый Мәһәдиев үзе иде. Әйе, ул безне хәтта беренче курска имтихан тапшырганда, укырга кергән имтихан тапшырганда да безне имтиханны әдәбияттан Мөхәммәт абый Мәһәдиев алды. Безнең инде ул олуг остазыбыз, олуг хәлфәбез, әйе, рухы шат булсын. Менә мөхит турында сөйләшә башладык. Хәзер без, әлбәттә, ничек килеп эләккәнне сөйлисебез килер. Ләкин Рифа ханымнан сорыйсы килә, менә шушы мөхит турында. Менә эфирга кадәр тыңлап тордык. Бик матур итеп тулай торактагы вакыйгаларны, студентлар арасындагы мөнәсәбәтләрне сөйләдегез. Берәр кызыклы вакыйганы, очракны искә төшерә аласыз микән тагын Рифә, гафу ит, Рифә, ул бит әле студент кына түгел, ул университетта татар факультетында укыткан кеше. Менә шул вакыттагы мөхитне, студентлар арасындагы шушы мөхитне бер яңартып аласы килә. Минем монда студентларым бит әле каршымда. Бәлки алар безнең чор, минем укыту чорын алар сөярләр. Мин университетның ике вакытын яратам. Берсе үзем укыган чор, һичшиксез. Икенчесе иҗат төркемнәре җыя башлагач. Редакторлар әзерләдек без, тәнкыйтьчеләр. Анда безнең әнә Лилия йөрде. Әмма әдәбияттан, башка фәннәрдән кергәндә миңа Булат эләкте. Һәм Булат та иҗат төркемемнең бер өлеше шикелле. Менә мин алар укыганда махсус рәвештә күңелле булсын дип дача сатып алдым. Нидә бара иде рус телевидениесендә розыгрыш дигән тапшыру. Мин анда аны сөйләргә бик озак. Болай гына сөйләп бетереп булмый. Берәр вакыт махсус чакырырсыз. Аларга мин төрле розыгрышлар эшләдем. Һәм бер заман безнең бу университет бит инде кушылды ПЕД белән. Тегесе ябылды. Иҗат төркеме бетте, җыймый башладылар. Кыз кияүгә чыгып китеп барды. Миңа дача шул кадәр моңсу бер җир булды. Киләм дә елыйм, киләм дә елыйм. Һәм алардан башка мин дачаны күз алдына китерә алмый башладым да саттым мин аны. Әллә ни тирән әйберләр миндә генә. Әйдәгез, ничек укырга килеп эләккәнне генә әйтим. Бер төстәрәк булсын өчен. Педучилищеда укыганда Арчада менә шушы егетләр бик күп иде алар, нигәдер 28 дип истә калган, бәлки мин ялгышамдыр, анда журналистлар да, башка бүлек балалары да бар иде. Килделәр дә, Һәм без кичәдән соң, очрашудан соң, мин ерак тормый идем, безнең турга кадәр кайттык. Урам аркылы чыккач гостиница. Бөтенесе безнең турда торалар, китмиләр. Ә минем Ләисне күргәнем, Ләис Зөлкарнәй дигән шагыйрь бар бит инде. Һәм аның Бик зур шагыйрь. Әй, бик зур шагыйрь. Һәм аның мине озатканы бар иде. Мин аны озаткач юньләп сөйләшмәдем дә аның белән. Чөнки ул алар безне яңадан гостиницада иҗади кичәгә дип чакырдылар да, Ләис юкка чыкты. Ул ресторанга киткән дә, кайтмаган, ашап-эчеп ятканбыз, аны һаман көтәбез, ризык алып килә дип. Уйлыйм инде, бу егет карыйм, Ркаилдән куркыныч, Газинур инде таныш, болардан кереп китеп булмас дим. Ә Ләисне нигәдер мин, без, нигәдер ул минем күңелемә бик йомшак кеше шикелле калды һәм уйладым, аның белән китеп барам да, Болар китүгә өйгә кереп качам, дип. Һәм чынлап та без киткәч, алар гостиницага киттеләр. Мин инде тиз генә кереп китмәкче идем, Ләис кертмәде. Менә аның белән әле анда да йөрермен дип уйламадым. Һәм Ахыргы чиктә син Ләискә кияүгә чыктың. Кияүгә чыктым. Чөнки шул көнне үк кияүгә сорады, җитмәсә. Аның ул стиль, ни иде шундый стиле? Һәм ул миңа кияүгә, кияүгә чыкка, кияүгә чыкканчы әле шул көнне үк Педучилищены бетерәсең дә, ди, миңа әйтә, татар бүлегенә барасың. Ә минем юрфакка барасы килә. Юрфакка барсаң, син миңа чыкмыйсың. Аннан әйтәм, алар алайса физика, математикадан теоремаларым да бар, барырмын инде математика. Хатын-кызныкымыни ул? Артистлыкка барасы килә, тик әйтергә куркам. Шуннан соң, ярар инде алайса, мин әйтәм, журналистикага барам. Журналистикада сиңа әдәбият укыталармыни җүнләп? Ну, кая барыйм соң инде, дим. Татар бүлегенә, әлбәттә, ди. Миңа чыгасың икән, минем белән йөрисең икән, бар тик татар бүлегенә. Елый-елый киттем, беренче имтиханны... Ә чыгасы килә. Кияүгә чыгасы килә. Беренче имтиханны биреп кайттым да, билгене карарга бармадым, чөнки бар керәсе килми. Икеле генә булса ярар иде дип барган идем, баргач, документ калган. Документка кайтып киттем. Арчада калган җитмәсә, теш алдырырга барасы килмәүдән тешем сызлый башлады. Арчага теш алдырырга киткән идем, анда калган паспорт. Больницада минем гадәттә әйберем кала. Мине аннары керттеләр. Хәзер булса бер кешене дә кертмәсләр иде. Чөнки хәзер мин әйтәм, имтиханга кермәсәм, кайткач мине бит әниләр нәрсә дип әйтәләр. Һич югы керергә дә, икелелек кенә язырга да, Кайтып китергә, яңадан бүтән җиргә барырга киләсе елга. Ә иң мөхиме, үкенмәдегезме соң? Юк, шуннан кердем, бишле булган, барып карамаган идем. Кайттылар, нишләп ятасың, мин бит инде кызыл диплом белән, бишле бит синең, бар, кайт дип. Бердәнбер бишле, әллә ничә бүлеккә һәм минеке. И, дип, үкенә-үкенә кайтып киткән идем, кергәч үкенмәдем. Ләис алдан сөйләшеп куймаган микән соң бу турыда? Ләис абый ул йомшак булмаган, бик тәвәккәл кеше булган әле ул вакытта. Әйе, менә шушы тәвәккәллеге, чөнки кияүгә сорыйлар мине, имей, аттан кайталар, озаталар, мин юк дим, и куркып калалар. Ә Ләис, мин әйттем икән, минемчә була. Мин хәзер чыкмасаң, максимум 2 ел көтәм дим. Менә Ләис әфәнде кебек кырт кисеп рекламага бүленеп алыйк әле, җәмәгать, чөнки вакыт җиткән икән рекламага. Заманындагы Казан дәүләт университетының легендар э, татар бүлегенә 80 ел һәм шул уңайдан нәкъ тә шушы факультетта укучыларны без җыйдык. Хәтта беләсең, тапшыруның беренче өлеше бик Кыска гына ике тарих сөйләп кенә узып китте. Алда безне нәрсә көтер, белмибез, шуңа күрә әйдәгез тагы бер кунагыбызда дан сорыйк әле. Ничегрәк сез шушында килеп эләктегез дә, нинди хатирәләр истә калган? Хатирәләр күп. Чыннан да, менә безнең язмышның бәхетле бер өлеше Казан дәүләт университетында татар теле бүлегендә безгә җиденче класста укыганда авылга Рафик Хаҗиев дигән абый килде университетны тәмамлап. Минем шигырьләр язганны белгәч, ул менә шул университет турында сөйләде дә сөйләде. Әмма ләкин унынчы сыйныфны тәмамлагач инде, мин шигырь язу егетләр эше түгел дип башка юнәлешкә киткән идем, мин анда керә алмадым, армиягә алып киттеләр. Армиядән кайткач бер ел үткәч инде, мин инде 21 яшьтә, карт инде мин, чит, көндезге бүлеккә түгел, ә читтән торып уку бүлегенә Киттем Казанга, нәрсәм бар, чөнки миңа бернинди документ та бирмәделәр, ул вакытта шундый әйбер иде, юллама кирәк читтән торып уку өчен. Авыл хуҗалыгы институтына бардым, бирмәде, мине алмадылар, юлламаң юк дип. Педагогия институтына бардым, алмадылар, юлламаң юк дип. Мин инде нәрсәкәй эшләргә дип аптырап чабып барадыр идем, менә шушы документларны кабул итүче бер яшь кенә кыз арттан йөгереп чыкты да, Карагыз әле, сез, ди, култыгыгызга шигырьләр кыстырып килгәнсез бит, ди. Сезнең кебекләрне, ди, университетта, менә монда туп-тугры гына менәсез дә, ди, анда, ди, бер әйбер дә юллама да сорамыйлар, бер нәрсә дә Шигырь сорамыйлар. җитә. Әйе. Мин бардым да, минем шул военный билет белән Һәм менә шушы шигырьләр белән Авыл хуҗалыгы институтына шигырьләр тотып килдеңме? Әйе. Нәрсәм бар шуны тотып килдем, әйтәм бит Казанга. Зыяны тимәс. Һич югы шигырь булса да Чөнки миңа бернинди күрсәтермен дип. документ та бирмәделәр авылдан. Даже авыл советыннан справка да бирмәделәр. Синең университетка килүең безнекеннән кызыграк булган. Шуңа күрә Ләкин менә Хакил абый, гафу ит. Аннан соң яшьләргә дә сүз булыр. Без Булырмы, белмим, белмим. Монда шикләнеп торып җитерме аларга вакыт. Без менә Мөхәммәт абыйны искә төшердек. Башка бик бөек дип әйтәм мин, шәхесләр бар иде бит анда. Ул Вахит Хаковны кара, сугыш ветераны, гаҗәеп зур галим. Флюра Сафиуллина, Диләрә Тумашева, үзе декан иде ул, тарих филология факультетына керә иде бу татар бүлеге. Һәм Ибраһим Нуруллин, Альберт Яхин, Азат Әхмәдуллин, саный китсәң, менә онытылып, Хатыйп Миңнегулов әле дә исән сау, Аллага шөкер. Марсель Бакиров. Марсель Бакиров исән сау, Аллага шөкер. Тагын Резеда Ганиева һәм башкалар, һәм башкалар. Гаҗәеп. Шәйхи абыйны әйттегезме? Ул инде гаҗәеп Садретдинов, әйе, нидән, Чүпрәледән Зәет иде. Мәҗитов. Зәет Мәҗитов Актаныштан, алар үзләре шагыйрьләр иде, үзләре язучылар бит, иң ни, тәнкыйтьчеләр. Һәм алар, әлбәттә, үзләренең белгәнен безгә тапшырырга тырыштылар. Рәхмәт аларга, үлгәннәренең урыны җомахта булсын. Менә читтән торып уку булса да, менә Газинур әйтте, безнең бит читтән торуга, укуга килделәр күбрәк педагогика училищесын бетергән кешеләр. Һәм армиядән кайткан егетләр. Менә без алты егет кердек. Алар менә шул университеттан соң барысы да җитәкчеләр, журналистлар булып эшләделәр. Ә кызларыбыз инде шулай ук я баш мөхәррир газетада, я мәктәп директорлары булып эшләделәр. Һәм инде бер урынга ана Газинур әйтә, алты кеше, бездә сигез кеше иде. Һәм менә әле мин беләм. Бу ничәнче еллар инде? Бу 75 нче елда кердек. Менә шул 80 нче еллар тирәсендә берсендә Мөхәммәт абый ике егетне күрсәтә безгә. Менә бу егетләрне, ди, игътибар итеп калыгыз, ди, белеп калыгыз, ди. Алар, ди, безнең әдәбиятның киләчәге. Ул Ркаил белән Газинур иде. Алар теге Таяну ноктасында күрешерсез. Әйе, алар, алар башка укытучыларга бик сирәк Рәк йөрделәр микән, аларны күрсәләр, укытучылар инде бик сөенәләр. Без менә читтә торып булса да күбрәк укымадык микән әле. Газинур күбрәк йөрегәндер ул. Ләис Зөлкәрни бар иде, ул миннән дә күбрәк йөрми иде. Иң кызыгы, Ләис дәрескә йөрми дип, педучилищега укытучылар килеп мине сүгәләр иде. Арчага баралар, Ләис йөрсен дәрескә, килеп әйтеп китегез әле дип. Сез 75 нче елда укырга кергәндә 8 кеше бер урынга иде. Сез ничәнче елда? Шул бер вакытта инде. Бер вакытта алты кеше иде. Сез кергәндә ничә кеше иде? Мин 2004 нче елда укырга кердем. Без укырга кергәндә бер урынга алты кеше иде. Шулай ук алты. Алты инде ул Бу зур минимум. сан инде, Сигез, бу зур алты, сан. сигез арасында гел. Менә безнең Сезне нәрсә китерде әлеге факультетка? Әле ул вакытта Әлеге бит, бүлеккә? бер әйберне онытмаска Әйе. кирәк. Без кергәндә бер бүлек 25 кеше кабул ителә иде. Алар укыганда ул инде- Йөзләгән кешеләр Әйе. инде. бер Шундый кеше бүлек күп, 25, иң күп ялгышмасам. Беләсезме, безнең Фәрит Юсуп улы Юсупов дигән бик яраткан укытучыбыз. Менә шул унберенче каттан, икенче корпусның унберенче катыннан тәрәзәгә шулай вәкарь белән карый иде дә, Сез беләсезме, иң яхшы шәһәрдәге, иң яхшы илдәге, иң яхшы университетның иң яхшы факультетында укыйсыз бит сез, ди иде. Без инде шикләнеп кенә теге авылдан килгән беренче курс балалары карап торабыз инде. Һәм бу сүзләрнең хаклыгына яши-яши, гомер итә-итә чынлап торып инанасың. Ул менә татар бүлегендә укуыбыз, безнең, минем ул бәхет эше. Шуңа күрә мин язмышыма, Ходайга бу бүлеккә килүемә рәхмәтлемен. Мин татар бүлегенә максатчан рәвештә килдем. Менә Киләсен көтеп тордык без аның. Бәлки шулайдыр. Ике ел рәттән татар әдәбиятыннан республикакүләм олимпиадада катнаштым. Чөнки олимпиадада җиңгән кеше татар бүлегенә әңгәмә белән генә керә иде. Шундый шарт бар иде. Мин унынчы сыйныфта да җиңдем, унберенче сыйныфта да җиңдем һәм университетка әңгәмә белән генә кердем. Ни өчен татар бүлегенә керергә теләдем мин? Чөнки менә шушы. каләмдәшләрнең иҗатларын өйрәнә идем бит инде олимпиадага катнашыр өчен. Аларның бөтенесенең биографиясендә университетның татар бүлегендә укыган дигән җөмлә бар иде. Мин инде шуңа күрә теге каядыр барасы бүтән шик булмады минем күңелемдә. Реклама эшли. Реклама эшли, эшли. Һәм нәрсә дип әйтим, килеп кердем дә, без бит инде Казанда беркем юк. Шул куенымда кечкенә генә китабым, беренче китабым ул вакытта. Шигырь, монда да шул ук система эшли әлегә, әйе. О, ләкин ул теге шигырь төргәге түгел, китап. Һәм, Әйе, аның аермасы бик зур. Һәм менә шул беренче урын алган дигән кәгазь, кенәгә, документ, шуларны алып Казанга килдем. Университетка кердем, Аллага шөкер. Һәм мин килеп эләктем гаҗәеп даирәгә. Безнең анда Әллүки түгәрәге гөрләп эшли башлаган вакыты, Тәрәзә гәҗите чыгарадыр иек, стенгазета. Безне инде ул укытучылар, мөгаллимнәр теге чынлап торып көтеп алган, без уч төбендә кебек буын булдык. Ләкин алар безгә чынлап торып менә тәнкыйди карашта, остазларча карашта булдылар. Баштан сыйпап кына үстермәделәр, чынлап торып ныклы белем бирергә тырыштылар. Һәм татар бүлегенең мин аерып күрсәтер идем бер сыйфатын, ул Менә шушы гади авыл балаларыннан шәхес тәрбияләү максат итеп куйган иде. Менә хәзер без дигәннән Булатка да сүз бирик әле. Менә Ркаил абыйларны, Газинур абыйларны укыткан шәхесләр, алар бөек кешеләр, ул Мөхәммәт Мәгъдиев, Илдар Юзеевлар. Сез укыганда сезне кем укытты? Без менә мин Мондый маяклар бар идеме? 2008 елда укырга кердем. Инде Ничәнче елда? 2008 елда инде бөтен илдә, бөтен дөньяда Икътисадый кризис турында язалар, инде менә бетә, Россиядә таркала икән, шундый сүзләр, Америкада бетә икән дигән. Ә без мәш килеп шигырь язып, унберенче катта шигырь укып, бу шигырең дөрес түгел дип, шундый дөнья белән яши идек. Җир һәм Башта галәмдә яшәгәнсез. Әйе, әйе. Минем дәреснең, һәрбер дәреснең ахырында Булатның шигырен тикшерү моменты бар иде, ун минут. Һәр Булатныкы гына бу, Булатка гына аны привилегия кагыла. Төркемендә Булат кына яза иде, ул иҗат төркеме түгел иде. Рифә апа әниләрчә үзе шатлана ул шигырь өчен, ләкин әйтеп куя иде, Мондый шигырьне мин көне буена утыз-кырыкны язам, дип. Ул сүзләре әле дә истә. Шул сүзне әйтер өчен генә булса да оештырган инде ул ун минутны. Көн саен ул. Инде менә шәхесләргә килгәндә, Аллага шөкер, менә без әле дә исән-сау булган Хатыйп абый Минегулов та дәресләр алдык. Флюра Садриевна безгә бер-ике тапкыр гына килеп калды. Сафиуллина. Әйе, Сафиуллина. Миркасыйм абый Госмановны күреп калдык, Аллага шөкер. Марсель абый Бакировтан дәресләр алдык. Тагын. Менә хәзер уйлап торам, мин дә азмы-күпме шушы факультетка кагылышым булган икән. Мин менә бу төркемнең чыгарылыш кичәләрен алып барган идем. 2012 ме бу? Ул 2013-тә. Менә шушы гомумән кунаклар арасында яңа дулкын бу менә иң яше дип карыйбыз бит инде Булатны. Сорау мондый Булат. Менә тыңлап-тыңлап тордым хәзер шушы шәхесләрне. Үзеңнең чорыңда да шушы факультетка карата калганнарның, җәмгыятьнең кызыксынуы, бәлки дәрәҗәсе шул ук дәрәҗәдә булган микән? Менә шушы унынчы елларда. Яисә инде Башкачарак идеме күзаллау хәзер инде сезне шушы факультетка карата? Инде менә 2008 белән 2010 арасында ике җыл без әле эләгеп калдык, шундый татфакның инде гөрләп торган чагына, инде аннары КФУ барлыкка килә башлагач кушылулар, бу китапханәнең инде күчүе, аннары инде факультетларның кушылуы, кызганычка каршы, шуннан соң менә безнең рух Рух сүнә башлады. Шуның гына. Сынды диергә була хәтта. Сынды, сынды һәм теге хөр фикерле студентлар, хөр фикерле язучылар, кешеләр чыгара торган факультет, кызганычка каршы, хөр фикер бирми башлады. Һәм аның менә бүгенге көндә яшерен-батырын түгел инде, менә без кергәндә биш урын урынга булса, хәзерге вакытта мин ишеткәнем бар, инде Кайбер кешеләр менә бу факультетка без башка факультетка керә алмадык, шуның өчен генә кердек дигән сүзләр дә булды. Минем миннән инде өч-дүрт яшькә кечерәк булган буын. Ә бит сез кергәндә медалистлар да керә алмый иде безгә. Әйе, әйе. Юрфак белән татфакка икесенә иң авыр керүе. Димәк, Ә шушы нәрсә буын белән бәйлисез сез уртасында аны? безнең Булат калган булып Дәрәҗәле чыга. иде. Дәрәҗәле иде. Чөнки аның теге белгечлекләре дә яхшы иде һәм милли хәрәкәт кешеләр иде. киләчәк безнең милләт кулында булачак, үз кулында булачак дигән өмет белән хезмәт итәбез милләткә дип килделәр студентлар. Алар бөтенесе милли хәрәкәткә йөрде. Информатик, бер генә сүз Әйе. әйтеп китим, менә информатика укытучылары, тагын ялгышмасам, философия укытучылары безгә әйтә, без. Татфакка керәсе килде гомер буе, ләкин керә алмадык. Анда бик каты конкурс дип әйтәләр иде. Шул ниләр. Димәк, Булат үзенә күрә менә шушы буын, чор нык алышкан вакытның нәкъ тә уртасында булып чыгасың, әйеме? Димәк, бар менә Булатның икенче, өченче курсына кадәрге булган чор һәм аннан соң. Без сезне куандырырга ашыгабыз һәм ашыгабыз куандырырга үзебезнең э, телевизор караучыларны. Шуның кадәр күп фикер, шуның кадәр күп хатирә әле э, ята кебек тоела безгә сезнең күңел түрләрегездә. Шуңа күрә без икенче тапшыруда дәвам итәрбез э, шушы матур теманы һәм хатирәләр барлауны сөйләүне. Шуңа күрә икенче тапшыруда карарсыз, без бүгенгә тәмамлыйбыз әлеге чыгарылышны.